Рузиля Гатауллина. Күңелем моңнары. Ашыкмалы вакыт, шул кадәрле әкренрәк сүт тормыш йомгагын. Үзем өчен әле яңа гына, әле генә яши башладым. Күзләреңә аяк бастың бит дип. Үртәмә әле, зинһар, үртәмә, күңелемдә әле ямьле язлар. Яшеңне бел диеп, тиргәмә. Сөю гөлем шау чәчкәдә әле, кырауларың белән сулдырма. Сөю назга тулы таҗларын сары сагышларга чумдырма. Ашыкмалы вакыт, тукта димим, кышлардан соң язлар килә бит. Тынычландыр әле күңелемне, сине ямьле язлар көтә бит. Рәхәтләним әле язларымда, ашыктырма гомер күземне. Яшем чапса чапсын, рөхсәт итәм, тик картайтма зинһар үземне.